أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hürmetli tыңлаучылар, biz сезнең белән Имам Нававиның 40 хадис китабын укуыбызны дәвам итәбез. Бүген исә безнең 21-нче хадис. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай диде: "Ган Аби Гамру ва кила Аби Гамрата Суфьян ибн Абдиллах радiyallahu anhu قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم رواه مسلم. Bu hadisni rivayet etuvchisi Abu Ghamru yoki Abu Ghamrata Sufyan ibn Abdillah radiyallahu anha. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп сорады: "Я Расулаллах, син миңа шундый әйбер хакында хәбәр итче. Ягъни бары тик синнән генә сорый ала торган." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа әйтте: Мин иман китердим дип әйтте, шул сүзеңдә ныктыр диде. Бу хадис Муслим җыентыгында китерелә. Бу хадисне риваят итүчесе Суфьян ибн Абдиллах ибн Аби Рабига ибн Харис әс-Сақафи булып тора. Бу Таиф шәһәреннән килгән делегация әгъзасы була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 5-нче пәйгамбәрлек елында Мәккәдә дәгъват кылып та үзен тыңлаучы, үзен ишетүче кешене таба алмагач, ул Мәккәдән 100 чакрым ераклыкта булган Таиф шәһәренә чыгып китте. Үзе белән Заид ибн Харасаны алган иде. Алар юлда очраган һәрбер авыл янында, кабилә янында туктап, аларны ислам диненә чакырдылар һәм 10 көннән соң гына Таифка килеп җиттеләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Таифка чыкканнан соң Мәккә мөшрикләре Таифка үзләренең вәкилләрен, үзләренең кешеләрен җибәрделәр. Һәм Таиф халкын кисәттеләр. Сак булыгыз, сезнең җирегезгә шундый кеше чыгып китте. Ул халык арасында фитнә тарата, халык арасында дошманлык тудыра, гаилә җипләрен үзә дип пәйгамбәргә бик күп яла ялганнар сөйләделәр. Шул сәбәпле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Заид белән Таиф шәһәренә килеп кергәннән соң Таиф халкы аларны: "Без сезне монда чакырмадык, барыгыз килгән җирегездән китегез" дип ташлар ата аларны куып чыгардылар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер сүз әйтергә өлгермәде. Пәйгамбәрбезнең шуның кадәр күңеле әрнеде. Ягъни нәрсә эшләдем соң мин? Ни әйттем соң шуның кадәр дип күңеле әрнеде. Һәм шәһәр кырыендагы бер йорт ышыгына утырып, йылы-йылы Аллаһ Тәгаләгә үзенең зәгыйфлегенә, көчсезлегенә дуа кылды. Һәм шушында аның янына Җабраил фәрештә килеп әйтте: "Эй Мөхәммәд, әгәр Аллаһ Тәгаләдән хәзер син дуа кылып сорасаң, минем янымда Микаил фәрештә тора, ул шушы тауны бу шәһәр өстенә капларга әзер" диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Алар бит белмиләр" дип сүзен кабатлады. Шуны да онытмаска кирәк. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә
Коръәни Кәримдә, әгәр ди эй Мөхәммәд ди, син ди йомшак булмасаң, йомшак күңелле булмаган булмасаң, әлбәттә күпләр синнән борылырлар иде ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм йомшак күңелле, киң күңелле булып, бер кайчан да кешеләргә начарлык теләмәде һәм инде монда да ул менә аны бер гаепсезгә аны шулай иттереп җәберләсәләр дә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аларга начарлык теләмәде, кайтып китте. Һәм инде Пәйгамбәрбезнең икенче походы дип әйтикме, икенче Таифка баруы 8-нче һиҗри ел белән бәйле. Мөселманнар Мәккә шәһәрен яңадан кире кайтарганнан соң 12 меңлек гаскәр белән Таифка киттеләр. Ни өчен дигәндә, чөнки Малик ибн Гауф исемле бер мөшрик Пәйгамбәрбезгә каршы гаскәр туплаган иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа каршы чыкты. Һәм менә Малик ибн Гауф шушы Таиф крепостына, ныгытмасына кирип яшеренде. Мөселманнар бу ныгытманы 7 көн камап тордылар, ләкин ала алмадылар. Шунда яшь сахабалар килеп Пәйгамбәрбезгә әйттеләр: "Я Расулаллаһ, менә бу Таиф халкы сине таш атып башыңны тиште, алар сине куып чыгардылар, алар сине шулай иттеләр. Менә без монда 7 көн торабыз, без ул бу ныгытманы әле дә ала алмыйбыз. Дуга кылчы инде, Аллаһ Тәала аларны халак итсен" дип. Шунда Пәйгамбәрбез дуга кылды. "Я Раббым Аллаһ Тәала, бу халыкны, бу Таиф халкын хидаятыңа күндер" дип дуга кылды. Һәм бу вакыйга булды 8-нче һиҗри елда. Бер елда үтмәде, 9-нчы һиҗри елда Таифтан делегация килде. Һәм менә шушы делегация эчендә бар иде Суфьян ибн Габдуллах. Суфьян ибн Габдилла радиллаһу анһу. Ул шушы форсаттан файдаланып Пәйгамбәрбездән сорады: "Я Расулаллаһ, син миңа хәбәр бирче, шундый гамәл хакында синнән генә сорый ала торган. Ягъни бу сүзне син генә әйтә ала торган" дип сорады. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Мин иман китердем дип әйтте, шул сүзеңдә нык тор" диде. Менә ул шулай иттереп үзенчәлекле сахаба булып тора. Инде хадиснең гомум мәгънәсенә килгән очракта бу хадис истиқама, ягъни диндә тотрыклык хакында сөйли. Һәм хадис галимнәре әйттеләр, бу хадис Фуссилат сүрәсенең 30-нчы аяты белән бәйле диделәр. Аллаһ Тәала әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инналлазина қалу раббуналлаһ, ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم". Аллаһ Тәала әйтә: "Кемди Раббым Аллаһ дип әйткәннән соң шушы сүзендә нык торса, Аллаһ Тәала аларга үзенең рәхмәт фәрештәләрен иңдерер. Һәм ул рәхмәт фәрештәләре әйтерләр: курыкмагыз һәм ачуланмагыз, дөрестлектә без сезне җәннәт белән сөендерербез. Нәрсә өчен? Ул сезгә вәгъдә кылынды. Дөньялыкта кылган шушы тыртырыклыгыз өчен без сезгә дөньялыкта да, ахирәттә дә иптәш булырбыз. Һәм ул җәннәтләрдә сезне күңелегез ни теләсә, шул әйберләр көтер" дип Аллаһ Тәала хәбәр итә. Инде менә бу аят һәм хадис алар бер-берсен тулыландырып килә. Инде монда безнең дугаларда да кылына истиқамат, хидаят һәм истиқамат дигән сүз бар. Истиқамат дигән сүз турында Абу Бакр радиллаһу анһу әйтте: "Гадаму ширку билла" диде. Аллаһ Тәаләгә ширк китермәү диде. Инде Ибн Раҗаб хәзрәтләр әйтте: "Сулуку сиратул мустақим", ягъни туры юлдан бару диде. Димәк, бу хадисның безгә
Ягъни иман китергәннән соң шул иманыбызда нык торырга. Ягъни иман әйткәннән соң, иман кәлимәсен әйтте икән, сүзебездә нык торып, шушы максатыбызга ирешүчеләрдән булырга. Әгәр дә кеше шушы диндә нык торса, Аллаһның әмерләрен үтәсә, тыйганнарыннан тыелса, әлбәттә ул дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешә алачак. Әлбәттә, менә монда диндә тотырлык хакында сөйләгәндә, кеше диндә тотырлыкка ирешә ала диде, ике төрле әйбер сәбәпле диде. Беренчесе истиқаматул қалб, ягъни қалб тотырлыгы. Әлбәттә, монда китерелгән қалб дигән сүз туры мәгънәдә, йөрәк мәгънәсендә килми, бәлкем иман мәгънәсендә килә. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтте: «Әла ва инна фил джасади мутгатан, иза салахат салахал джасаду куллуху, ва иза фасадат фасадал джасаду куллуху, әла ва хия қалбун» диде. Ягъни, дөрестлектә тәндә бер кисәк бар. Әгәр ул сәламәт булса, бөтен тән сәламәт булыр. Әгәр ул авырту булса, бөтен тән авырту булыр. Һәм ул қалб диде. Хадис галимнәре қалбны монда ул йөрәк мәгънәсендә түгел, бәлкем иман мәгънәсендә килә диделәр. Чөнки Аллаһ Тәала Шугара сүрәсенең 88-нче аятында әйтте: «Яумун ла янфагу малун ва ла банун илля ман ата Аллаһ биқалбин салим». Ул көндә кешегә ярдәм итмәс, аның малы да, аның балалары да бәлкем ярдәм итәр, бары тик нәрсә ул да булса аның тулы иманы гына. Шул сәбәпле тотырлык ул беренче қалб тотырлыгы диде. Һәм икенчесе истиқаматул лисан, тел тотырлыгы. Кеше диндә тотырлыкка ирешә ала, ягъни тел тотырлыгы белән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтте: «Ла ястақимул иман габди хатта ястақим қалбаху, ва ла ястақиму қалбаху хатта ястақим лисанаху». Ягъни, кешенең иманы тотырлыклы булмас, қалбы тотырлыклы булганчага кадәр. Қалбы тотырлыклы булмас, аның теле тотырлыклы булганчага кадәр. Ягъни, тел тотырлыгы аның қалб иман тотырлыгы белән. Инде хадистә китерелә, икенче бер хадистә әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: «Иза асбаха ибн Адам, фа иннал агда'a куллаха тукаффиру лисан, фатaqul иттақиллаха фина, иннама нахну бика, фа ин истақамта истақамна, ва ин агважжашта агважжажна». Ягъни, иртә белән кеше торганнан соң, йокысыннан уянганнан соң, аның бөтен әгъзалары теленә мөрәҗәгать итерләр. Эй тел, безнең хакка Аллаһ Тәгаләгә тақвалык күрсәт. Безнең хакка Аллаһ Тәгалә тақвалык күрсәт. Без синнән торабыз. Әгәр син тотырлыклы булсаң, без дә тотырлыклы булырбыз. Әгәр син тотырлыксыз булсаң, без дә тотырлыксыз булырбыз. Ягъни, бөтен әйберне, яхшылыкта да, яманлыкта да иң беренче телдән башлана. Шуның өчен телнең тотырлыклыгы иманның тотырлыклыгы белән бәйле. Хөрмәтле дин кардәшләрем, әлбәттә, диндә тотырлыклы булу, иманында тотырлыклы булу, ул бик мөһим әйбер. Һәм инде күрәбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы насихатын, шушы киңәшен әйткәннән соң, безнең хадисне риваят итүчесе Суфьян ибн Габдилла Таифка кире кайтып китә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булганнан соң төрле фитнәләр чыктылар. Фитнәләр, ягъни Мөхәммәд үлде, дин бетте диючеләр булды. Кайберләре намаз укуларын таштадылар, кайберләре закат түләүләрен таштадылар. Ләкин менә нәкъ Таиф халкы, шушы Абдулла ибн Суфьян булган халык, алар диннәренә тугры булдылар, диннәрендә нык тордылар. Чөнки алар әйттеләр: "Без Аллаһка ышандык", диделәр, һәм Аллаһка тәвәккәл кылучылардан булдылар. Шул сәбәпле бу хадис
безне динебездә нык торырга чакыра һәм ихлас гыйбадәт кылып Аллаһның ризалыгына ирешергә чакыра. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.